Шешек. Роза шипшин шешекләр патшабикәсе. Татар телендә аны гөлшәшәк дип атыйлар. Археологлар фикеренчә, бу шәшәк кыргый табигатьтә 35 миллион ел элек барлыкка килгән. 2000 ел ярым элек аны борынгы Кытайда матурлык өчен үстерә башлаганнар. Бүген роза бакчаларның һәм паркларның шипшин бизәге. Кыргый гөлшәшәкне урманнарда очратырга мөмкин. Роза каты һәм туры сабаклы куакта үсә. Куакның биеклеге 20 см-дан 6 метрга җитә. Сабакларында очлы энәләре була. Шулай да бер энәсе дә булмаган гөлшәшәкләр дә бар. Син беләсеңме? Бу шәшәк чия, абрикос, алма, шәфталу, слива, груша һәм миндальның якын туганы. Роза төрле зурлыкта була. Дөньядагы иң кечкенә роза шәшәге Си. Испан теленнән ул әйе дип тәрҗемә ителә. Аның диаметры нибары 5 мм. Иң зур шәшәкле розаларның берсе Поль Нейрон. Аның шәшәкләренең диаметры 20 см. Дөньядагы иң зур роза куагы Леди Бэнкс. Ул 740 квадрат метр мәйданны били. Бу шипшин футбол мәйданчыгы кадәр. Гөлшәшәкләр төрле төстә була. Розаның һәр төсе нәрсәнедер булса аңлата. Кызыл розалар яратуны, аклары чисталыкны, сарылары шатлыкны, аллары сыклануны, кызгылт сарылары горурлануны, зәңгәр сулары хыяллануны белдерә. Менә кара розаларны аерылганда бүләк итәләр. Син беләсеңме, безгә кара булып тыелган розалар чынлыкта кара түгел, куе кызыл төстә. Розаны ашап та була. Аның таҗларыннан кайнатма кайнаталар, желе һәм бал ясыйлар. Киптереп, чәй итеп эчәләр. Роза таҗларын салатларга да салалар. Аларда С витамины бик күп. Гөлшәшәк бик хуш исле шәшәк. Болгариядә розадан хуш исле май ясыйлар. 1 грамм роза мае ясар өчен 2000 гөлшәшәк кирәк. Менә нинди икән ул шәшәкләр патшабикәсе.